Утырышта районда террорчылыкны булдырмауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр каралды. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Ләйсән Нәфыйкина әлеге комиссия әгъзасы гына түгел, ул аерым игътибар таләп итүче категория затлар белән эшләү буенча ведомство ара эшче төркем җитәкчесе дә. Шуңа да андыйлар һәм аларның гаилә әгъзалары белән индивидуаль профилактик эш алып бару буенча масштаблы эшне контрольдә тота. Профилактическая работа в молодежной среде проводится по нескольким направлениям. Первое направление – это мониторинг социальных сетей, а также наполнение их положительным контентом. Әхмәт авыл җирлеге төрле милләт халкы тату гомер итә торган территорияләрнең берсе. Алга табада яшәүчеләрнең үзара аңлашып яшәвен тәэмин итү, алар өчен куркынычсыз шартлар тудыру өчен алып барыла торган профилактик эш нигездә авыл җирлеге башлыгы өстендә. Наше поселение многонациональное, и самое главное, есть согласие и понимание между людьми разных культур и верований. Мы приложим все усилия, чтобы сохранить этот баланс. Утырышта белем бирү оешмаларында психологик куркыныч төркем белән профилактик эш алып бару, бу юнәлештә педагогик, медик, социаль хезмәт белгечләренең катнашуы турында да мәсьәлә каралды. Профилактическая работа с детьми группы риска является одним из важных направлений деятельности специалистов психологической службы доверия. Комиссия алдында торган төп бурычлар башкарылган эш турында аның секретаре Владимир Борисов сөйләде. Утырыш эшенә Алмаз Әхмәтшин җитәкчелек итте. Мы руководители, мы в этих условиях живем, мы отвечаем за безопасность. На нас ответственность за безопасность людей. Шунда ук Алмаз Әхмәтшин комиссия әгъзаларына һәм җирлекләр башлыкларына террорчылык һәм экстремизмга каршы туру буенча эшне активлаштыру кирәклегенә басым ясады һәм әлеге юнәлештә җаваплы затларга күрсәтмәләр дә бирде.